Ике чебен чит мәмләкәтләргә китәргә әзерләнеп, үзләре белән бергә умарта кортын да чакыралар икән. Бу чебеннәр чит җирләрдә бик яхшы икәнлеген ябалаклардан ишеткәннәр икән. Чебеннәр ник китмәсеннәр? Туган җирләрендә аларны рәнҗетәләр. Бичараларны ашъяулык тирәсеннән куалар, татлы ашлар ашатмыйлар. Һәммә ашамлык нәрсәләр өстенә пыяла калфак каплап, мыскыл иткән шикелле чебеннәрнең күзләрен генә кызыктыралар. Почмак тарафларына бөтенләй барыр хәл юк. Анда усал үрмәкүчләр ау корганнар. Онытылмасын әле. Умарта корты боларга ни дип җавап биргән? Ул миңа туып үскән җирем кадерле. Мин үземнең кәрәзле балым белән алпавытларны, байларны, авыл кешеләрен үземә гашыйк иттем инде. Мин монда да сөекле. Әмма сезгә сүзем юк, сез теләсә кая барыгыз, ләкин белегез, сезнең һәр җирдә дә бәхтегез бер булыр. Әгәр сез һаман әзер ашны ашау гадәтегезне ташламасагыз, Кая барсагыз да, сезне хөрмәт итмәсләр, дигән. Кем дә кем туып үскән җирендә файдалы кешеләрдән саналмаса, аның күңелендә һәрвакыт чит җирләр сөекле булыр. Кое янда бер җылан бөтен дөньяга каһәрләнеп, ачуланып ята икән. Җыланның ачулану өчен генә яратылганы һәм зәһәрләнү хисеннән башка хисе юк икәне сезгә билгеледер инде. Шуннан ерак түгел генә бер җирдә кечкенә генә бәрән, җыланның барлыгыннан да хәбәр булмыйча, җегереп, сикереп, рәхәтләнеп уйнап йөри икән. Менә бервакыт җылан бәрәнгә таба борылып, авызыннан уган чыгарып, бөтен каны кайнап, каһәрләнә башлый. Җыланның кыланышларыннан гаҗәпләнгән бәрән аның янына килеп, Әй, җылан, соң бу кадәр ачуланырлык мин сиңа нинди зарар китердем соң, дип сораган. Җылан, кем белә, бәлки син мине таптар өчен шулай сикергәләп йөри торгансыңдыр, дигән. Кемнең дә кемнең күңеле дуслык, сөешү хисе кебек хисләрдән буш яратылган булса, аның каршында бөтен халык дошмандыр. Яңгырсызлык аркасында комга әйләнгән болынлык, игеннәр өстеннән бер зур болыт үтеп китә дә, бер диңгезгә барып бик озак итеп яңгыр булып ява. Аннары үзенең юмартлыгы белән шул тирәдәге тауга мактана башлый. Тау моңа каршы, Әй, болыт, болыт, диңгездә синнән башка да су күп. Син диңгезгә яумыйча, менә бу корып, кибеп беткән сахраларга яусаң, никадәр кешеләрне ачлыктан коткарган булыр идең. Хәзер әйт инде, синең бу юмартлыгыңнан берәр җан иясенә файда булдымы дип, болытны оялтлы иткән.